Тирәм, тирдәм, тирдәй-дәй. Эх, бар иде шәп чаклар, кесә тулы борчаклар. Менә шушы капка төбендә рәхәтләнеп таңга чаклы, рәхәтләнеп җырлап утырган чаклар. Заманалар үзгәрде, җәмәгать. Үзегез дә сизеп торасыздыр. Име, хөрмәтле тамашачылар, сагындыгызмы? Ә? Сагынгансыздыр. Ә инде минем ничек сагынганны белсәгез, әйтеп бетерә алмыйм, җәмәгать. Чыннан да сөйләсәм сүзем күп, әмма дә ләкин бетсен, китсен бу ковид, килсен кәмит, җәвит. Вот так вот. Шуңа күрә рәхәтләнеп бүген ял итәбез. Яхшы яңалыгым бар, дуслар. Кәмит Җәвиткә кунаклар чакырдылар. Шуңа күрә рәхәтләнеп бүген ял итәбез. Бәйрәм ясыйбыз. Ә инде беренче кунакларыбыз менә шушы озын, озак яллардан соң алфавитның А хәрефеннән башларга булдык. Бүген бездә кунакта Азнакайлар! Алкышлап каршы алыйк әле, дуслар! Үзләре килә, урам тутырып гармунчылар, җырчылар, биючеләр, асса! Асса! Ну, егетләр, кызлар, сезне Кәмит Җәвиттә капка төбендә күрүебезгә чиксез шатбыз. Ерак араларны якын итеп килгән өчен зур итеп рәхмәт. Тамашачыларыбыз да, Кәмит Җәвитне яратучыларыбыз да сезне түземсезлек белән көтеп торалар инде ничә ай. Шуңа күрә сузмыйк, көттермик. Без башлыйк! Башладык! Асса! Азнакай, азнакай, Азнакай күренә. Эх, егетләр, нах молодцы, афәрин! Бигрәк матур җыр белән башладыгыз. Моның авторлары кем икән, шуны беләсе килә. Җәвит Шакиров сүзләре, Альберт Шакиров көе. Дөрес әйттемме? Беренче башкаручысы Зөлфия Шакирова. Менә бит җәмәгать, нинди матур җыр язганбыз. Ну, монысы инде подхалимаш. Аңлап торам, кая килгәнегезне белеп килгәнсез, а? Менә бит, күреп торам, кулларыгызда күчтәнәч, азнакайлар бит алар үзләренә генә хас, тәмле итеп пешерә торган. Чәкчәк дип әйтсәм дөрес булырмы, төш дип әйтсәм дөрес Бездә булырмы? чәкчәк диләр. Чәкчәк. Менә бит алар җәмәгать йодрык чаклы махсус китергәннәр минем өчен. Барыбер чәкчәк. Җәвит белән Зөлфиягә инде. Рәхмәт. Рәхмәт. Ә бусы Яңа гасыр телерадиокомпаниясендә эшләүче барлык хезмәткәрләргә Чатыртау итәкләрендә үскән быелгы уңыштан. Ой, рәхмәт. Рәх алкышлар иде, үзегез үзегезгә алкышлап алыгыз. Зур рәхмәт күчтәнәчләрегез өчен. Чыннан да сез кунакчыл, азнакайлар алар чыннан да аерылып торалар. Кунакчыл халык, талантлы халык, уңган булган халык. Шуңа күрә дә килеп чыгуыгыздан күренеп тора бит. Әле безнең тапшыруга өч баянистның бер кайчан да болай килгәне юк. Ә сез өчәүләп, әле тагын районда калгандыр. Тагын өчәү ишек артында калды. Ишек артында калды тагын. Шуңа күрә бик шат, рәхмәт күчтәнәчләрегез өчен. Утырыйк табынга. Утырыйк, танышыйк. Şimdi боларны алып куям. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, чыннан да бүген бездә кунакта Азнакайлар, Азнакайлар, Азнакай, Азнакай. Җирдә мин дә күктә ай, шулаймы? Әйе, Ландыш, таныштырып үтим әле. Башта мин сине үзең белән таныштырыйм әле. Чыннан да җәмәгать, менә минем янәшәдә басып торучы, һәм инде мин җырлаганда да, ул җырлаганда бер-беребезгә күзләр кысышкан ханым, талантлы ханымнарның берсе, автор башкаручы, бик күп җырлар авторы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Азнакай район мәдәният йортының хуҗасы Ландыш Шәрәфиева. Дөрес әйттемме? Дөп-дөрес. Тагын нәрсәләр калды? Юк, әйтеп тормыйм, яңадан. Яңадан әйтим. Тапшыру барышында тагын Алла бирсә. Яра, әйтермен, сораулар бирмен. Ландыш, мин инде бу кунакларны, бу җегетләрне, кызларны беләм, әмма дә ләкин синнән дә ныграк белүче, тәфсилләп, матур итеп барсын да таныштыручы булмастыр. Шуңа күрә, әйдә әле, таныштырып китик әле. Менә бу асыл егетләребездән башлыйк әле. Ай, рәхмәт. Теге баштан башлыйм әле. Моннан. Менә безнең монда әгәр дә артка килсәм инде, яннарына барсам, менә бу беренче җегетебез безнең Илһамыбыз, Илһам Шакиров. О! Бу безнең баянчыбыз, безнең виртуоз баянчыбыз дип әйтәм. Әле яңадан без аның турында сөйләп үтәрбез. Без әле Азнакай гына түгел, безнең әле теге нәрсә диләр әле, Кривое зеркалога да барып, чыгыш ясап кайткан егетләрнең берсе. Тамашачыларга әйт, алар бит әле игезәкләр. Игезәкләре бар. Игезәкләр, исеме ничек игезәкләрнең? Илнар. Илнар. Но фамилиясе әйтеп тора иде, җүнле кеше Шакиров була инде җәмәгать, а? Ах, рәхмәт энекәш, уйнап күрсәт тиз генә. Асса! Но, энекәш, син башка эш эшли белмисеңдер, шул баян гына уйный беләсеңдер. Бу җегет белән таныштырыйк әле. Бу егет. Бу безнең Азнакаебызның талантлы җырчысы дип әйтәм, алтын тавышы. Ул әле җырчы гына түгел, тамада. Хәзер тамадалар мода бит инде хәзер, мода. Тамада, потому что тама, тамада. Аңа нык тама, чөнки чакыручылар бар. Җырчыбыз һәм инде әле бүгенге көндә ул төзүче дә булып эшли. Шуңа күрә Алмаз Закиров җырчыбыз. Алмаз Закиров, Алмаз, бик шат танышуыбызга. Ну, кәефләр ничек соң синең? Әйбәт, әйбәт. Әйбәт, әйбәт итеп әйттеме Ландыш апаң? Бик нык әйбәт Юк, итеп әйтте. бераз төшереп калдырмадың соң? Юк, Нәрсә просто төзисең соң син? строительный түгел, шабашник. Ә, Шулай. Юк, ул тамада да шабашкага керә. Мин кругом шабашник. Ах, әйтеп торам бит. Менә Азнакайда гына шундый талантлар. Менә бу ханым белән таныштырып китсәгез, Бу хан- име? бу ханым белән Тамашачылар түземсезлек таныштырырга- белән көтеп торалар инде. Мин бу ханымның бер үзен генә таныштырасым килми, чөнки алар икәү. Менә монда берсе җәмәгать утыра, әйбәт. Алар безнең икесенә бер, менә без аларны чутлап килдек, юлда килгәндә дә икесенең мәдәнияттә иҗат итүләренә 100 ел тула икән. О, о. Дөрес әйтәм, Ригел Бари? Ригел. Дөрес әйтәм. Сиңа вредность түлиләрме соң? Бер өлкәдә икегез эш, ну, үземнән беләм, бер яктан рәхәт, но бер яктан авыр. Но икенче ягы бар, бергә кайтып керәсең, бергә чыгып китәсең, сүзе юк. Синең кебек. Алла ярдәм бирсен. Мәдәният министрларына әйтермен әле 3 литр сөт бирерләр, яме. Гөлфия ханым. Алар безнең иҗат гаиләсе. Безнең бүгенге көндә Гөлфия апабыз Уразай мәдәният сараен җитәкли, директоры. Үзе җырчы. Әле мин әйтеп бетермим, яңадан әйтербез, тагын бер безнең коллективны җитәкли ул. Гөлфия апа Ахмәтҗанова һәм инде безнең Ригел абый Ахмәтҗанов Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Безнең горурлыгыбыз. Субханалла. Шушындый кешеләрнең кулларын кысарга гомер буе кызык иттем. Теге антисептик белән жумаячакмын. Ярамый. Рәхмәт, хөрмәт иттем. Ригел, күптән беләм, молодцы, афарин, культура Мин өлкәсендә. теге башка китим әле башта, ярый? А, Теге башка. Син кил теге ди. Шунда барасы килә Балалар нишләптер. бакчасында эшләгән тәрбияче кеше килде. Болай итеп. Болай. Түбәтәйне төште. Нигә аны матур итеп киеп куймадың? Матур итеп киеп куй. Теге башта Син калдырып миннән куймадың. ныграк мактанасың, шуңа төшердең. Бусы десертка, аның десертка. Бусы менә безнең Флюра Идрисова. Ул безнең укытучы, укытучы. Безнең коллективта җырчы дип әйтәм, әле ул яңадан үзе белән таныштырыр. Ул әле бик күп уен коралларда уйный һәм шулай ук шабашник тамада. Юк. Укытучы дисез. Хәзер укытучылар бит инде бер кеше бер генә профессия белән яши алмый җәмәгать. Шуңа күрә күп кырлы булырга кирәк. Шулай бит? Күп кырлы. Теге три в одном дип әйтәләр бит. Шуңа күрә четыре в одном булса да әле. Нәкъ тә шулай. Шулай. Ярар, менә коллегалар, әйтәм Азнакайга чакырмыйлар, монда тамадалар күбәеп киткән икән. Бу егет белән таныштырып китик әле. Һәм безнең бу егетебез, бу безнең егетебез алыштыргысыз дип әйтәм, безнең талантлы егетебез, горурлыгыбызның тагын берсе, гармунчыбыз Азат Валиев. Ах, Азат, но Азат. Да, да. Таныштырып үтәргәме соң безне? Менә бу Бик гади кешебез белән. Нык гади инде ул. Нык гади ул безнең. Мин аны кыска гына итеп әйтеп үтәм. Ул безнең нәфис остасы, тел бистәсе, кул остасы, Тагын нәрсә? Бөтенләй оста. бөтен яктан да килгән. Илдар Гади. Гади. Бүгенге көндә Ас! менә бит биеп тә җибәрде. Булды, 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 булды. Әмма бүгенге көндә Баланлы Бүләк клубының Директор. Җитәкчесе, директоры. Шулай директор дигәнне яратты. Укыганда да шулай. Без бит бергә укыдык, Илдар Гази белән бергә укыдык институтта, име? Иң талантлы җегетләрнең берсе иде. Аның институтның бер башында сөйләшә башласа, икенче башында тавышы ишетелер иде. Име? Әле ул син талантларын әйтеп бетермә, әле ул бит художник та. Беләм, шуңа күрә Рәссам, әйтәм. аның Рәссам. рәсемнәре. Ул әле безнең белән бергә эшләгән вакытта концерт, бер программа концерт эшләдек. Залда утырган тамашачыларны бер 15-ен, 20-сен концерт башланганнан азагына чаклы берничәсен төшереп картинкаларын бүләк иткән фотоларын. Шулаймы? Хәзер дә Рәсемнәр. шулай. Хәзер дә Рәхмәт, шулай. Илдар. Рәхмәт. Син ни? Азнакай ягыннан берәр тамырың, ниндидер бер нәсел орың юкмы? Юк. Миннән дә ныграк мактана башладың, шуңа әйтәм. Не, мин беләм Азнакайлар мактанчык икәнен. Азнакайда без мактанырга тиеш. Безнең мактанырлык хакыбыз бар. Ни өчен? Чөнки без Татарстанның иң биек ноктасында урнашкан. Бә, без бит бөтен Татарстанга менә болай иттереп карап йөрибез. Шулай булгач ничек мактанмаска? Менә без Татарстанда, безнең Чатыртау 336 метр биеклектә. 334. О, мин дә арттырасың дип әйтим дигән. 334, Илдар. Шушында Азнакайда Казанга хәтле килеп, 1-2 метрда өстәмәгә сән ни пичәгемә килеп. Менә бу җәмәгать Азнакайларга гына хас сыйфат. Азнакай шулай. Я. Өстибез, барыбер рәхәтләндереп. Яра, мактанчык икәнен белдек инде анда шейбе. Теге мактанчык дигәннән бер җегет чыга да икән урамга авылда инде гел. Теге мыеклыйын синеке, мыегын сыпырып. Кара әле, майлы коймак ашаган им, мае мыекка сыланып калган дип гел ирештерә икән. Бер көнне чыккан, шулай мактанып торганда, энекәш чыкканда, "Абай, кара әле, синең коймак майлый торган, мыек майлый торган канатыңны песи ашады" дип әйтә ди. Шуңа шулай булма. Эх, Илдар, чыннан да. Ну, рәхмәт. Килүегез өчен дә рәхмәт. Менә бүген безнең капка төбен ямьләгән өчен дә рәхмәт. Әле тагын да ямьлерәк булыр, чөнки баянчыларыбыз җәмәгать. Ул сөйләүчеләребез, ул тамада диләр. Бәт, менә тамадаларга сүз бирер, кемгә сүз бирәсең иде? Тамада, Алмаз. Сөйләп җибәрим. Башлап җибәрим әле. Син биргәнне көтеп утырма, тамада бит. Капка төбенә Тартыйм да җыелгач, алыйм, тартыйм да алыйм, әйме? капка төбенә җыелгач, ул бит сөйләшергә җәмәгать. Чыннан да сез бит авыл кешеләре, авылның сагынып кайткан кешеләр, алар бит шәһәрдә яшәгәннәр. Ну сез дә шәһәрдә яшисез, әмма ләкин авылга һәр вакыттагыча якын. Авыл нәрсәсе белән якын? Чөнки һәр кемнең дә якты дөньяга аваз салган һәр кемнең, һәр баланың кайда гына туса да, нинди нигездә генә туса да, аның кендек канны тамган җире була. Һәм менә авыл белән адәм баласын исән вакытта да һәр вакыт дәшеп кайтаручы, сагынганда эндәшеп кайтаручы, чакырып кайтаручы аның туган нигезе, кендек каны тамган җире була. Шуңа күрә Азнакайлар, сез горурланып, рәхәтләнеп, кендек каны тамган җирегездә яшисез, авылны яратасыз. Яратасыңмы авылны? Яратабыз, конечно, әлбәттә яратабыз. Менә капка төбе дигәндә, капка төбенең бер анекдоты бар бит әле. Мәзәге. Менә ике карт белән карчык чыгып утырганнар да җәй көне матур иттереп инде яшьләрнең туда, суда йөргәннәрен карап утыралар икән. Әй. Шуннан инде әби сүзгә кергәндә, "Эй, картым, безнең дә бит яшь чаклар бар, су буйларына төшеп, уеннарда катнашайык бит. Эх, шул яшь чакларны кайтарырга дигәндә бабай инде, туктале карчык, әйдә, мин иртәрәк су буена төшәм. Син инде сәгать 7-ләрдә төшерсең, рәхәтләндереп шунда су буйларына әйләнеп кайтырбыз, искә төшеребез яшь чакларны дигәндә инде бабай матур костюмнарын кигән, минем кебек инде менә шу матур төшеп киткән су буена чәчәкләр алган. Хәзер чәчәкләр алып су буена төшкән, 6-да төшеп киткән бит инде бу. 7-гә хәтлек теге әбине көткән, 7-дә бу карчык инде төшмәде дип инде иртәнге 7-гә хәтлек су буенда йөргән. Хәзер иртәнге 7-гә хәтлек йөргәннән соң өйгенә кайтып керсә, әби гырлап йоклап ята ди. Хәзер әбине уятканда, син карчык, мин аярткан, авырткан аякларым белән су буен ничә тапкыр урадым дигәннән соң, ник төшмәдең дигәннән соң, и картаем төшерим дә, әти җибәрмәде шул дип әйтте ди. Өлкәннәр, өлкәннәр темасына кагылгач, мин дә бер әйбер сөйләп китим әле. Менә өлкәннәргә шуның хәтле менә яраталар авыл җирендә бигрәк тә. Ә менә бер авылда колхоз рәисе өлкәннәрне бик өнәп бетерми икән. Андыйлар да бармыни? Булган, булган. Азнакай ягында түгел. Түгел. Бер көнне бу әби ташап кәнсәләргә эшкә барырга чыккан да, капка төбендә әбиләр, бабайлар җыелышып сөйләшеп утыра икән. Бу боларны читләртеп, каш җыерып кына үтеп киткән дә артына борылып, "Утырмагыз монда, урам ямьсезләп, өйләрегезгә таралыгыз" ди икән. Шуннан теге әбиләр, бабайлар моннан соң бөтенләй күренмәгәннәр урамда. Бу председательнең билгеле әзрәк эче пошкан инде яңадан. Өлкәннәр чөнки урамның бизәге бит алар. Ничек инде урам ямьсезләсеннәр, шулай бит? Шулай, шулай. Әйе. Авылның бит аның бөтен яме, Әйе. җәмәгать. Менә ни өчен әйтәм, пандемия, име, менә бу карантин, име. Ну кемгәдер, менә мәсәлән, 6 ай эшләмәдек, миңа әзрәк файдасы тиде. Мин хатынның кем икәнен белдем дип әйтә ди берәү. Нишләтте? Көннәр буе бер кем белән сөйләшмим, только аның белән генә сөйләшеп утырам. Ну, җәмәгать авылда бушап калды, чөнки хәзер шушы пандемия аркасында көтүләр дә, сыерлар да көтүгә чыкмый икән бит. Нишләп? Шулай ди. Дистанция тота белмиләр икән. Безнең күршедә укытучы тора. Иртән чыгуга маскасын киеп куя да китеп бара бит инде мәктәпкә. Мин инде сорадым, әйтәм, нишләп көне төне? Аны бит инде әйтәм, бетерделәр бугай ул масканы киеп йөрү. Ул бигрәк әйбәт ул помадага экономия. Ул берәү әйтә икән бит, кара әле бу пандемиянең бер яхшы ягы булды. Нәрсә булды соң? Ничек? Менә сөяркәм белән сәүдә үзәгенә барган и, маска киеп. Каршыга хатын белән әнисе очрадылар, танымадылар. Менә шулай. Аның һәр нәрсәнең файдасы бар. Бар. Менә Илдарга карыйм да, шулай ук теге мыеклы кеше күргәч искә төшеп китә бит инде. Чибәрлекне. Кара мыекларга кырау төште, чигә чәчләрендә чал ята, күккә төкереп йөргән чаклар үтте, хәзер күбрәк җиргә карата. Әкрен генә атлап китеп барам, ә иңемдә 60 еллык йөк. Киләчәккә барыр юлым бардыр, үткәннәргә кайтыр юллар юк. Рәхмәт, рәхмәт. Морадыма барып җитә алмадым, янып бетсәм иде янасын, дөньялыктан алачагың калсын, бирәчәгең бер үк калмасын. Ангам Атнабаев, шулай. Менә бер артистлар тормышыннан бер монда Казанга килгән идем, бер ни мәзәк сөйлим әле шул артистлар турында. Казанга килдек, теге ашарга әйбер кирәк, кибеткә кердем инде. Артта иптәшләр белән килеп тә кердем, теге идәнне юган булганнар. Минем ике аяк ике якка болай торып китте. Шат аерылып китте. Мин әйтәм, аякны җыярга кирәк бит. Стоять! Мин әйтәм дигән идем. Тегендә кассирлар бөтенесе акчаларын җыя башлады. Мин әйтәм, нәрсә булды? Мин әйтәм, мин бу аякны гына җыйдым дип көчкә котылдым. Тегеләр счет алып китмәделәр. Стоять, мин әйтәм. Менә шундый хәлләр дә була. Теге аяк таеп китте, аякны җыяр өчен. Регина абый, мин синең турында бер хәлне генә сөйләп үтәйем. Сөйлә әле, сөйлә әле. Регина абый дигәннән, без бит инде бик күп юлларда бергә йөрдек, юлларда кайларга гына бармадык, кайда гына чыгыш ясамадык. Безнең район һәм шәһәр мәдәният сараенда Россия Федерациясенең ат казанган халык иҗаты коллективы бар, Җанашым. Менә Җанашымның җитәкчесе безнең Гөлфия апабыз инде, һәм аның инде баянчысы Ригел Бариевич безнең. Менә ансы. Бик зур рәхмәт. Менә чыгып киттек бер заман Сыктывкар ягына Коми-АССРга, безне чакырдылар Заваленка дигән фольклор фестиваленә. Татарстанны без инде Татарстан исеменнән чыгып киттек, матур гына. Шундый матур чыгыш ясадык. Беренче урын алдык Азнакай. Ого! Беренче урын. Азнакайлар бит алар, алар. Моны хәтле итеп бирделәр. Аның өчен, әйе. Телевизор алып кайттык дигән Ригел Валиевич. Менә шуннан кайтып киләбез. Юлдан кайтып киләбез, автобус Мөслимнеке, Мөслим автобусы белән кайтып киләбез инде. Эт булып ардык, шулай дип сөйләшәбез, Азнакай эт булып ардык. Бөтенесе йоклап кайта, әмма теге хәзер генә бар бит ул юл кырыенда кафе, тегендә кереп чыгасың, монда туктыйсың, әйдә әле кереп чыгыйк әле, теге МЖга туктыйк әле диләр бит инде. Ну, ул вакытта МЖ юк. МЖ юк, шуңа күрә хәзер теге агач кайда посадка бар микән туктау бит инде. Менә шунда туктадык, әйме, Ригел Валерьевич. Кем кая, кызлар китте бер якка, егетләр китте икенче якка бит инде, икенче якка китте. Автобуска утырдык, водитель кузгалып китте. Бөтенесе карыйбыз инде, йоклыйлар, анда йоклыйлар инде, арганнар. Шуннан бер сәгать вакыт баргач, бер сәгать баргач карыйбыз, Ригел юк ди Гөлфия апа әйтә. Бер сәгать баргач. Нык яратасың икән. Менә шул бер сәгатьтән соң автобусны кире бордык та кайтып киттек, теге өр-яңадан Коми ягына чыгып киттек. Бит инде бер сәгать барсак, автобуста бит инде күз шунда гына, Ригел Валерьевич исән булса ярар, шунда булса ярар. Өстендә бер әйбер юк, ну бар инде. Бар, документ юк, бер нәрсә юк. Ригел абый басып тора, үзе генә түгел, кырында бер кыз белән. Бер сәгать эчендә. Җәмәгать, мин дә теге кызны сөйләп китим әле. Шуннан? Кызыгы шунда. Шуннан соң хәзер сөендек, Ригел абый исән сау икән, урында басып тора икән. Эй, Ригел абый, хәзер автобусны ачтык бит инде, Ригел абый көлгән булабыз инде. Без гаепле бит инде, Ригел абыйны онытканбыз. Ригел абый түзмәде. Но коллектив ярар инде, менә коллектив. Но хатын бит, те хатын бит, мин оныткан ди. Ташлап китте. Ташлап киткән. Юк инде, ярата инде, ярата. Ярата. Сынап кына карагандыр. Нишләде икән, нишләр икән. Ну шул арада яшь кыз белән басып торгансың бит Яшь әле. кыз әйтә, менә ди, ул якында гына алай болай итмәсәң, бездә кунарсың ди. Мин әйтәм, нишләргә микән дип уйлап торам инде хәзер, или кунаргамы, или җәяү кайтыргамы. Телефонда юк. Чаллы ягы ерак бит. Ригел Бариевич, Сахара чүлендә бер үзен калдырсаң, 2 минуттан бер хатын таба Моментта алам. калдым. Юк. Аның янына верблюдлар үзләре килә. Әйе, Моны- Бу бәхетле Ике туганын кеше. төяп. Юк, синең белән миңа юлда күпме басып торсаң да беркем очрамаска Юк, мөмкин, име? Ну, аңа очрый, чөнки ул изге кеше. Мин дә бер сөйләсәм була. Була, була, була. Менә җәмәгать, исегездәме, Венгриягә бардык без төрки халыклар корылтаена. Шушу ансамбле. Хәзер Шушу ансамбле, Җанашым ансамбле. Без венгр телен белмибез, алар русча белми, татарча күпчен белми. Әй. Хәзер килдек, менә татарга тылмыш кирәкми дигәнне без шунда инандык. Хәзер Гөлфия апа безнең дуңгыз ите ашамый. Кердек тә, Ах, кем ашый инде? җегеткә бардык та бит инде Гөлфия апа сорый. Бу что за мясо дип сорый бит инде. Теге бит инде аңлый, аңламый былай итеп тора, инде теге официант җегет җилкәсен сикертеп. Это свинина или курица дип сорый бит инде ха Гөлфия апа. Теге җегет иген, иген ди. Хәзер Гөлфия апа әйтә, иген дип әйтәсең, монда бит инде онлай бер юк ди. Игенне без яңадан гына ул бак кайткач кына белдек интернеттан карап, венгерчә да да дигән сүз икән. Теге җегет иген, иген ди. Гөлфия апа әйтә, нинди иген булсын инде, ондай бер юк бит инде ди. Хәзер тәки җаен тапты бит Гөлфия апа, хәтерлисезме? Теге басты да бит инде. Теге официант җегеткә татарча шулай әйтте, әйме хәтерли. Бу кыт-кытыйкмы ди. Теге аңламый инде шуннан. Это кикрикукмы ди. Эй, теге җегет аңлады бит. Иген, иген, ко-ко-ко ди. Менә шулай иттереп безнең Гөлфия апа тавык ите белән безнең ризык алды үзенә. Шундый кызык хәлләр күп булды инде. Ригель тоже ко-ко-ко. Син борчылма, Гөлфия ханым. Ни өчен әйтәм, мин сиңа бер киңәш кенә бирәм. Озак еллар бергә гомер иткәнсез инде, әмма дә ләкин тормыш булгач төрле хәл булгандыр, әмма дә ләкин арагызда мәхәббәт сүрелмәсен. Бер хатын да бит подружкасына ахирәтенә әйтә икән. Мин ирем кая гына чыгып китсә дә, кесәсенә язу салып чыгарам. Үзе белми ул аны. Нинди язу? Это сделал мой муж. Әгәр минем белән бер-бер хәл була калса, башкага өйләнмәсен өчен шулай итәм дип әйтә. Аңладыңмы? Шуңа күрә, яра, исән сау булыгыз, сәламәт. Син өйләнгәнме әле? Өйләнгән. Ничә бала бар? 2. Яра. 2 малай. Өйләнгән? 2 малай. Моның инде балалар җитәрлек. Балалар бар, шуңа күрә яшьләрдән сорыйм әле. Өйләнгәнме? Өйләнгән. Өйлән, башын тотты. 2 кыз. Кияүдәдер инде. Кияүдә кыз. Кияүдә, кияүдәдер. Юк, ни өчен генә әйтәм, шуннан да теге кияүдәме, өйләнгәнме, бер кыз әйтә икән бит. Кияүгә чыккан инде. Менә кияүгә чыккан көнне дә хәтерлим. Кемгә чыкканымны да хәтерлим. Кайчан туй булганы, кайсы ресторанда булганны да хәтерлим. Менә никләр генә чыктым икән, шуны хәтерләмим дип әйтә. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз. Шуңа күрә дә Ни? Хәтерләмисеңме теге 70 еллар, менә регулар белән хәтерлә, 70 еллар башында иратларны яклыйбыз дип менә шул ир белән хатын ди. Бер закон чыккан бит. Нинди? Менә закон мондый ди. Кайсы иратның, иратның дип язылган, үзе белән 5 баласы бар, шул ират 50 яшьтән пенсиягә чыга дигән. Әйе, ират дивана бит ул, бер катлы бит ул. Шуңа ышанып, менә мискин адәмнәр бөтенесе үзләренең гомерләре буе саклап йөргән серләрен хатыннарыннан шишеп бетергәннәр бит инде. Безнең күршедә дә бар, 4 балалары бар. Эй, дивана, рәхәтләнеп яшәп яталар. Шул законга ышанып, шуны укып, гомере буе хатыныннан саклап йөргән серен шишеп ташлады бит инде. Әйткән инде, карчык, нәрсә дип әйтермен инде, барыбер әйтәсе булыр инде, минем читтә бер малай бар инде. Без шул малайны алып кайтыйк та, безнең балабыз бишәү булыр. Мин 50 яшьтән пенсиягә чыгып, өйдә бала карап, өй эшләрен эшләп кенә ятармын дигәч, тегенең хатыны риза булган. Менә әйтеп карасың, ул хатыныңа риза була бит инде. Киткән бу дивана, үзенең яшьлек түләрлегенең җимешен алырга. Кайтып керсә, өендә 2 генә бала утыра ди. Шуннан сораган инде, карчык, минем калган балалар кая соң ул дигәч, кая булсын, әтиләре килеп алып китеп бетерде. Ул законны син генә укыдың моны дип әйтте дигәч. Гади, мин сиңа эш кушам, менә монда мин сине мактадым, тамашачылар көтеп утыралар, менә һәрберсенең җитешәлгәнчә шарыш формасында портретларын эшләсәң, име? бик яхшы булыр. Син инде нәрсәдер эшләп утырасың, но җәмәгать... Мин язып утырам, менә язып. Язып утырасыңмы? Ярар, язып утыр. Юк, ул өйләнешү, җәмәгать кияүгә чыгу, ул бик глобаль темаларның берсе. Шуңа күрә дә теге туй вакытында әйтә икән бит, кыз, килен, кияү җегетенә, мине яратасыңмы? Ярата. Син беләсеңме, безнең 3 балабыз булачак. Җегет, кияү. Нишләп, каян беләсең? Менә туй беткәч, әниләрдән кайтып алып киләм дип әйтә. Шулай бит? Әйе, бер кыз да сораган бит үзенең кияүгә чыгар алдыннан, әни әбисеннән. Әби, әйт әле, ир-ат нәрсәкәй соң ул дигәч, эй, кызым, ир-ат бит ул тоткасыз чумадан күтәреп барырга уңайсыз, ташлап калдырсаң, жәлке дип әйтте ди. Рәхмәт, менә безне зурлаган өчен. Гади, син тик кенә утырма, эшлә. Мин эшлим. Менә нәрсә эшләсәм дә миңа не везет. Нишләп? Белмим мин. Менә не везет дигәннең татарчасын беләсеңме син? Белмим, не везет, не везет. Не везет дип. Ә менә беләсеңме, Балык бистәсендә минем бер дустым бар. Аңа ул мош килми ди. Менә миңа мош килми. Ә мош килә икән, ди. Шулай булгач аңлашыла бит. Ә бездә мош килү һәм везет дигән сүз нитте дигән сүз. Беләсеңме бездә? Менә нитте, ә миңа гел нитми дә нитми. Менә гел нитми. Менә бездә һәрвакыт нитәләр. Син беләсеңме? Бездә менә тегене нитәсең, аннан монысы нитә дә, аннан соң тегесе ниткәч, монысы үзеннән үзе нитә дә. Әйе, аннан нитәләр. Яра, син нитеп утырма, син нит. Төшер. Шуңа күрә бер ни, минем сыман шундый бер кеше самолетка кереп утырганда, эй, менә миңа һәрвакыт не везет инде. Менә белмим, нәрсәдер булыр сыман менә күңелдә. Менә миңа бәс не везет бит инде. Менә Ходаем бер нәрсә булмаса, аңкырында утыра торган адәм моны теге түгәрәк тәрәзәдән болгап атарга җыенып утыра бит. Инде хатын бу һаман, эх, нәрсә дә булса ярар, менә не везет бит инде миңа ди. Бер вакыт стюардесса килеп чыкканда, хөрмәтле, моңанчы хөрмәтле булган пассажирлар, гафу итегез, безнең самолетның ике двигателе дә эшләми, хәзер океанга җыгылып төшәбез инде. Менә әйттем бит сиңа, менә әйттем, менә әйттем бит сиңа, не везет дип, теге һаман мырлый икән теге. Менә әйттем бит сиңа, менә хәзер менә сезгә ди спасательный круглар һәм һәрберегезгә сыбызгы. Һәр сыбызгы таратып чыкканнар да теге хатын. Ә бу сыбызгы нәрсәгә? Менә әгәр син исән сау кала алсаң, Аллаһка биреп, шул сыбызгыны сызгырта, сызгырт, сызгырта, сызгырт. Акула килеп чыкса да курка, берәр кеше бәлки ишетер дә икән. Шуннан соң хәзер бу менә барыбер миңа не везет бит менә. Белмим менә, менә миңа мош килми менә. Әгәр куласың, яки шушы сыбызгы эшләмәячәк. Ялың акуласы чукрак булачак дип әйтсен. Теге не везет дигәннән безнең теге Әҗвәт абый турында да әйтеп үтим әле, сөйләп үтим. Безнең коллективта Әҗвәт абый бар иде. Хәзер әзрәк олыгаеп китте Курайчы Әҗвәт абый. Шулай ук йөрибез бит юлларда, киттек фестивальгә Төркиягә. Төркиягә китте, шулай ук нәкъ Ригел абый шикелле югала торган кеше. Без инде аэропортка җыенып киттек полностью, анда ниләр җитәкчеләр белән бергәләп, мэр белән Борһан Тинкажамас та утыра безнең янда автобуста. Без инде 20 минут, ярты сәгать тирәсе киткәнбездер. Бер заман бер төрек әйтә. Әзвәт, әзвәт ди һаман. Аңламыйбыз нәрсә әйтә, нәрсә әйтә. Әзвәт, әзвәт. Карасак, Әҗвәт абый юк. Шул килеш кире борылып киттек. Бу бит базарда калды безнең, базарда. Бер заман автобустан карыйбыз, Әҗвәт абый, тегендә бара, монда бара, тегендә бара, монда бара, инде хәле беткән. Безне күрүгә күздән мөлдерәп яшьләр килеп чыкты. Эй, Әҗвәт абый, нишләпләр калдың, мин әйтәм, шушында базарда. Менә кая югаласың, нишләп безнең яннан китәсең дигәнем. Менә хатынга куртка эзләгәнем ди. Хатынга куртка эзләдем. Шул хатыннар дип югала. Аллага шөкер, теге куртканы алдык бит инде, куртканы алып кайттык. Алып кайттык, икенче тапкыр күрешкәч, Әҗвәт абыйдан сорыйм. Әҗвәт абый, ничек соң? Куртка ничек булды? И, хатының сөенгәндер инде дигән булам. Эй, Ландыш. Ул тарихын сөйләсәң, сөйләп тормыйм инде. Куртканың ярты ягы уңган булып чыкты диде. Базарда эленеп торып ярты ягы уңган. Менә не везет, так не везет. Юк, мин хәзер сезнең Ландыш сөйләгәннән шуны аңладым, азнакайларда бер генә диагноз икән. Югалу чире бар. И мактану чире. Ә менә азнакай дигәннән ул да жулай иде, институтта укыганда югаладыр, лекциягә килми, но экзаменны бездән алда биреп чыгып китәдер ул. Шулаймы? Синең өчен дә бирдем бит, хәтерлисеңме? Минем өчен. Кемнәрнеке икәнен әйтмим инде. Ну, син алдап кайтып китсең, ой, үләм, әллә кем фәлән иткән, төгән иткән, миңа иртәрәк кайтып китәргә кирәк, ой, менә эш бар инде, бу тайды бу. Зачетсын миңа калдырып. Алдашу дигәннән бер ир эшкә килгән. Өч көн эштә булмаган, начальнигы каршы алган. Нишләп син эшкә ике көнгә килмәдең дигәч. Менә әбине җирләдек. Ничек? Син бит инде быел өченчегә әбиеңне җирлисең. Ну инде Бабайның атлаган сай өйләнгәненә мин гаепле түгел бит инде дип әйтә. Кайтып киләм туган ягыма, туган ягыма. Истә калды яшьлек сукмагым. Шундый рәхәт үзем белән булгач, шундый рәхәт. Иске моңым каен юлдашым. Туган ягым саумы? Эй, сагындым сине. Ничек тормыш, нинди хәлләре? Нигә соң мин синсез яшимен диеп, нигә соң мин синсез яшимен диеп, үз-үземне шул чак жәлләдем. Ничә тапкыр шул юллардан үттем, ничә тапкыр шул сукмакны йөреп салганчы. Тынып калып, кысып кочар идем, кочар идем. Юлымдагы һәрбер агачны. Туган ягым саумы? Эй, сагындым сине. Ничек тормыш, нинди хәлләре? Нигә соң мин синсез яшимен диеп, нигә соң мин синсез яшимен диеп, үз-үземне шул чак жәлләдем. Эх! Атла диеп алга ашыктыра, ашыктыра. Күңелемнең тулган сагышы. Бүген инде җанга якын сыман, якын сыман. Хәтта өргән этләр тавышы. Туган ягым саумы? Эй, сагындым сине. Ничек тормыш, нинди хәлләрең? Нигә соң мин синсез яшимен диеп, нигә соң мин синсез яшимен диеп, үз-үземне шул чак жәлләдем. Туган ягым саумы? Эй, сагындым сине. Ничек тормыш, нинди хәлләре? Нигә соң мин синсез яшим диеп, нигә соң мин синсез яшимен диеп, үз-үземне шул чак жәлләдем. Hey! Алмаз Закиров! Зур рәхмәт. Зур рәхмәт үзеңә җырың өчен. Менә бу күчтәнәчне кире үзеңә бирәсем килде. Шундый матур җыр алып килдем. Ну, бирмим. Ас! Монда куй, монда куй, монда куй. Монда куй, монда куй. Ай, рәхмәт, егетләр, рәхмәт. Серле сандык. Эх. Егетләр, кызлар, ничәнче ел? Бумы? Бу күпме кешенең туенда булган, күпме кызларны кияүгә биреп, күпме егетләрне өйләндергән, күпме гаиләләр Күпне кичергән. Бирнә күп, сандыгымы? да, бу Йөрүзән күпне күргән, күпне кичергән. Бирнә сандыгы. Эх, яшь чаклар бар. Ә, Ландыш, хәтерлисеңме? Син кияүгә чыкканда сандык белән чыктыңмы? Сандык белән. Әле хәзер дә бар сандык. Бармы? Өр-яңа. Нафталинны? Өр-яңа нафталинны. Нафталиннымы? Чөнки җәмәгать сандык ул һәрвакыт серле була. Аның өстенә утырып, туй вакытларында ул сандыкны сатулар дисеңме, сатулашулар дисеңме? Почмак саен элек андый акча юк иде. Юк. Менә почмак саен 5000 ди. Хәзерге заман яшьләре шулай. Миннән шулай сорадылар. Әйе, элек килен булып төшкән атның име юл аша авылның теге берничә шустрый теге тәвәккәл җегетләре була торган, арканны аркылы сузалар иде, үткәрмиләр иде. Шунда ярый инде капрон чәчәк бирсәләр дә риза, но аңа гына риза түгел, башка әйбер дә биреп име, шуннан инде үткәреп җибәрә торганнар. Шулай бит? Шулай. Сандык. Моның эчендә нәрсә барлыгын кем белә? Бик серле әйбер, бик популяр әйбер, бик кирәк әйбер. Бөтен өйдә дә, бөтен җирдә дә бар. Хәтта менә балачак хатирәләрен яңарта торган әйбер бу, җәмәгать. Неужели кит? Менә Без әйтикме? Бүлдең дә бетердең. Юк, менә мин әйтәм хәзер. Төрле төслесе була хәзер. Но элек бер генә төсле иде. Авылда менә бәләкәй чакта инде ул әйбер, ул бик ни инде. О. А, менә хәтта без аны утта да яндырып карыйдырык. Утка яндырып карыйдырык. Янадыр ие. Без Җәмил апалар. Эридер ие, кызыл төскә керәдер ие. Кем әйтә, шуңа бүләк. Лупа? Лупа янмый бит, лупа белән яндырадыр ик. Ә, лупа белән. Эретеп. Без мәлле. Юк, юк. Төсен әйтәм. Ак төстә. Хәзер ул тулып ята. Ну, элек бик аз була торган иде. Әле аны җәмәгать, о, алып кайтырлар име? Ул әле аны бирмиләр безгә. Ул әле, о, аны яшереп кенә сандыкның бер ниенә салып куялар. Әле шунда нафталинны сандыктан нафталин исләре сеңә. Шикәр түгелме? Шикәр түгелме? Вата торган шикәрме? Вата торган минем әнисе бирде. Шикәр. Иң тәмле дип яндырып. Сөйлә, сөйлә, Ландыш, сөйлә, сөйлә, рәхәт булып китте, авыздан сулар килә. Менә шуны әни кызыктырып сөйли. И кызым, шикәр ашыйсым килә ди. Шикәр. Кибеткә менеп карыйбыз, теге эре шикәр юк бит хәзер. Ну, алып кайтырга тырышабыз. Әмма дә ләкин шушы ватып ашый торган кисәкле шикәр таба алмыйбыз инде. Может, ул сандык эчендә бардыр. Ләшчә белән. Менә Юкмы? хәтерлисезме? Менә монда Ригел, чыннан да алып кайталар белән шундый кисәкләре буладыр ие. Аларны теге кыскыч белән кисеп кенә чык итеп кенә бата. Миңа бүлеп бирәдер. Әй, шушылай ваклап кына бирәләр ие. Тәмле иде бит, ә? Безнең өй тулы юл. А? Безнең өй тулы юл. Шикәрме? Ничек өй тулы син? Бей, мин бит заготовитель. Аламашы Мухтар малае бит. Бездә бөтен әйбер бар. Әйтәм, сахарный дия бит белә инде. Шулай шул. Сахар әйтәм. Җәмәгать, Ландыш, зур итеп рәхмәт. Белгән өчен, менә җәмәгать, акыллы кеше, акыллы кеше инде. Акыллы кеше, менә шуңа күрә директор бит ул. Әле дөрес булды. Әйе, шикәр. Эй, Ходаем. Ну, хәзер инде аның андыйлары юк. Ну, хәзер менә мондыйлары гына, хөрмәтле дуслар. Шуңа күрә ачып күрсәтим әле. Менә хәзер шушындый гына. Мин моны әнигә кайтарып бирәм. Әле сиңа биргән кеше карарга гына биргән. Кара әле. Әниеңә кайтарып бир. Моның тәме икенче. Җәвит. Монда аромат, а? Кара әле. Ярар, син мактадың сандыгыңа, әлбәттә. Сандык ул һәрвакыт ниндидер мал булуны, байлык булуны аңлата торган әйбер. Шулай өйнең түрендә тора. Әйе, әйе, мин буем бәләкәй булгангадыр инде, мич артында гомергә шушындый бер сандык өстендә йоклап үстем. Потому что шаршауны былай гына әйтеп куялар иде, потому что мин сыям, башка кеше сыймыйдыр. Шуңа күрә без Азнакай халкы бер кашан да буш йөрми, мин әйтеп куям. Хәзер мин үзебезнең, ә, алып чыгабызмы? Алып чыгабыз. Менә без үзебезнең сезгә алып килгән бүләгебезне алып чыгабыз. Бу сандыкның ише тулы байлык, әйме? Менә мин нәрсәгә не везет дим, әйме? Бөтен әйберне салып бетергәнмен сандык эченә. Ну, шул бер чиләк алтынны салырга онытканмын. Кирәкме? Юк, чынлап та алып килдем аны. Дуслар. Кул табып каршы. Әгәр дә дә алып килгән булсалар, хөрмәтле дуслар, бу Кәмит Җәвиткә зур бүләк. О! Алга куябыз, алга. Менә. Җәвит, беләсеңме нәрсә? Гади. Мин синең оста икәнеңне беләм, миңа сәгать ясап бүләк иткәнеңне дә беләм, әйме. Зур итеп рәхмәт. Ә менә моны үз кулларым белән ясаганыңа ышанам. Чыннан да безнең Кәмит Җәвиткә бүләкме бу? Бүләк. Бу сезнең Кәмит Җәвиткә бүләк. Һәм моның ише тулы хөрмәт һәм байлык һәм менә шушы бүләкне күргән саен син Азнакайны һәм Илдар Гадины. Юк, бу сандыкка без исем кушабыз, тапшыру саен Гади сандыгы. Әйе, Гади. Илдар. Зур итеп рәхмәт. Мин синең яхшы кеше икәнеңне беләдер идем. Яме, рәхмәт. Әле минем малай өйләндерәсе бар, килен төшерәсе бар, Алла биргән булса, туй ясасы бар. Шуңа күрә менә борынгы йолаларны кире кайтарып, Алла биргән булса. Сөйләшәбез, сөйләшәбез, сөйләшәбез. Бөтенесен сөйләшәбез. Була. Менә, дуслар, хөрмәтле тамашачылар, сез дә минем белән килешерсез. Шушы Азнакайларны чакырасы гына килеп тора инде. Әйе шул. Тагын нәрсә алып килер икән дип көтеп торабыз инде. Ну, болай, куеп тор моны. Име, Илдар, әйдә бер кызык булсын әле. Менә шушы сандыкны без инде моны отставкага озатабыз. Менеп бас. Акырып җылыйбыз. Менеп бас. Име? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бию көе, останы биетеп алабыз. Ха! Рәхмәт! Рәхмәт! Ну, җегетләр. Кара, бии башлагач тартып төшерә. Юк, әле минем үземнең дә биисем бар бит. Зур итеп рәхмәт. килә. Кирәксә җырга остабыз, кирәк булса биергә. Алкышлар белән төрәләр азнакайлар диюгә. Алкышлар белән төрәләр азнакайлар диюгә. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Азнакайның егетләре аклы күлмәк кияләр. Азнакайның егетләре аклы күлмәк кияләр. Атлылар эчендә түгел, үзебездән сөяләр. Ярлылар эчендә түгел, үзебездән сөяләр. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Кашын кара, кашын кара, каралткангадыр инде. Кашын кара, кашын кара, каралткангадыр инде. Азнакайга еш киләсең, яраткангадыр инде. Азнакайга еш киләсең, яраткангадыр инде. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Чатыр тауларына менеп җиләк ашыйсы килә. Чатыр тауларына менеп җиләк ашыйсы килә. Сезнең белән Азнакайда җырлап яшисе килә. Сезнең белән Азнакайда җырлап яшисе килә. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Зөлфиясен кыстый Җәвит Азнакайга барырга. Зөлфиясен кыстый Җәвит Азнакайга барырга. Форсат барда кунак булып илһам алып кайтырга. Форсат барда кунак булып илһам алып кайтырга. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Азнакай диеп язылган самолет канатына. Азнакай диеп язылган самолет канатына. Җәвит Шакирны бер кочып телибез яратырга. Җәвит Шакирны бер кочып телибез яратырга. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Азнакайның өсләрендә йолдыз яна яктыра. Азнакайның өсләрендә йолдыз яна яктыра. Әле аптырап, безнең белән биергә чыктырма әле аптырап. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Менә шулай уйнап көлеп үтә безнең көнебез. Менә шулай уйнап көлеп үтә безнең көнебез. Без килдек тә кунак булып, инде үзегез килегез. Без килдек тә кунак булып, инде үзегез килегез. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем, һайдыр дәртәем дә, һайдыр дәртәем. Ай рәхмәт, ай рәхмәт, азнакайлар! Барабыз, кунак булабыз, Алла биргән. Чакыруыгыз өчен рәхмәт. Безгә килгән өчен икеләтә рәхмәт. Алкышлар сезгә. Ай, рәхмәт. Биргәненә шөкер итеп, яшик әле куанып, кайгыларга бирешмичә, булганыннан юанып, шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Хыяллар канат үрсеннәр, өмет йөрсен җитәкләп, дус туганнар белән эчик, сөтле чәйләр икмәкләп. Шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Матур иртәгә без өчен теләкләр моң үрерләр, йөзләрдә нурлар бисен, җырлап торсын күңелләр. Шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Шатлык телим, бәхет телим, телим якты киләчәк. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Аллакаем барыбызны тик шатлык белән яшәт. Тик шатлык белән яшәт. Әйдә без бүгенгә саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз. Без сезне сагындык, яратабыз, хөрмәтле тамашачылар.